Тапшыруның чираттагы котлау сәламен без хөрмәтле милләттәшебез Хайрова Нурия Исмаил кызына юллыйбыз. Бүген ул үзенең 65 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны энесе Шамил, тормыш иптәше Дамира, племенницалары Зөлфия, Алина, энесе Яшәр гаиләсе белән, сеңлесе Халидә гаиләсе белән котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. 1956 елның 17 декабрендә Югары Терешко авылында гомер кичерүче әтиебез Исмаил Хакимович һәм әниебез Тәнзилә Мубиновнаның беренче балалары булып, якты дөньяга кадерле кешебез туа. Авыл мәктәбен тәмамлап, Ульяновск педагогия училищесында белем ала. Һәм хезмәт юлын Урта Терешко авылы урта мәктәбендә башлангыч сыйныф укытучысы булып башлап җибәрә. Нәкъ шунда үзенең булачак тормыш иптәше Хайров Рөстәм Мясумовны очратып, матур гаиләләрен коралар. Татулыкта һәм мәхәббәттә аларның уллары Руслан дөньяга килә. Яшь гаилә Тольятти шәһәренә күчеп китеп, хезмәтен ул балалар бакчасында тәрбияче булып дәвам итә. Бүгенге көндә инде лаеклы ялда булып, ул үзенең яраткан бакчасында гөл чәчкәләр, яшелчә җимешләр үстереп, матур картлыгын каршылый. Ул Руслан да инде үз гаиләсен булдырды. Аллага шөкер, яшәешенең асыл мәгънәсен татыда апабыз. Безнең якыныбыз хакында гел мактап кына телгә алырга була. Кирәк чагында киңәшен дә бирә ала, юатырга сүзләр дә таба ала ул. Һәр вакыт ачык йөзле, киң күңелле, тыйнак, сабыр, тәртипле, бик эшчән дип әйтәсебез килә. Гомере буе безнең белән туганнарча аралаша. Бәйрәмнәрдә дә, кайгыларда да уртак була безнең. Шелтәсен дә кирәк чакта бирде. Мактау сүзләре дә табып дәрт истәде. Рәхмәт, бернигә карамыйча, һаман үз иткәнеңә апа. Рөстәм абый белән бер авыздан тигез парлы, озын, саулыклы гомер кичерегез. Без сине бик яратабыз. Якыныбыз, безнең теләк саулык сезгә. Артык берни кирәкми. Таза саулык иң зур байлык, барысына эләкми. Шушы килеш булып озак еллар тату гына яшиек. Бергә кунаклар йөришеп, эштә бергә эшлиек. Шул чагында тормыш матур, яшәүләре дә рәхәт. Чын күңелдән туган булып яшәгән өчен рәхмәт. Синдәй кешеләр сирәк ул, моны кабат әйтәбез. Бүген синең юбилейга шатланышып киләбез. Үрнәк алып синнән һәрчак тырыштык без яшәргә. Бик күп нәрсәне өйрәттең дөрес итеп эшләргә. Бер елмайсаң, өй яктыра, үпкәләсәң, ынтасың. Шундый матур шәхес булып безнең янда торасың. Котлы булсын кадерлебез түгәрәк туган көнең. Тынычлыкта, иминлектә, уссын алда бар төнең. Хөрмәтле Нурия Исмаиловна, юбилейегыз мөбарәк булсын. Алда да бәхетле булып яшәгез. Әлеге җыр сезнең өчен яңгырый. Гомерегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез булсын, бәхетле, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, гомерле. Хөрмәт итсеннәр, туар таңнарыгыз үткәннән, бәхетлерәк булып килсеннәр. Гомерегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез булсын, бәхетле, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, гомерле.
багышлана бүген тик сезгә. Ихлас сүзләр, матур бүләкләр, киләчәктә тормыш юлында көчләр бирсен шушы теләкләр. Гомерегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез булсын, бәхетле, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын.